Исәнмесез, Яңа Гасыр каналында турыдан-туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Илгиз Шәкуров. Еңелек бүгенге яңалыклар турында кыскача. Сәләт Кара диңгездә. Без диңгезгә дә йөрибез. Без урманга да, тауларга да менә алабыз. Кырымда Сәләт лагерының базасы ачылды. Ике республика яшьләре өчен анда нинди шартлар булдырылган? Илгиз Шәкуров материалы. Механизаторлар көч сынаша, авыл хуҗалыгы белгечләре тармактагы әһәмиятле мәсьәләләр турында сөйләшә. Үзебездә бу культуралар буенча селекцияны яхшыртырга. Агроволга 2002 халыкара күргәзмәсенең 2нче көне ничек узды? Күргәзмәләр мәйданыннан Рәхия Рахманова. Хәрби операциядә катнашучыларга яшь гвардиячеләр теләктәшлек күрсәтә. Һәр елны менә автомаршка киләбез, катнашабыз. Нинди юл белән икәнен Әдилә Закирова күреп кайтты. Уңышлы булсын дип тәлинкә ваттылар да сериалны төшерә дә башладылар. Әлеге фильмнар алар тамашачыны җәлеп итеп, телебезгә аны саклау, үстерү өчен, аның матурлыгын, камиллеген җиткерү өчен безгә һичшиксез булышачак. Октябрь аенда безнең каналда күрсәтеләчәк сериалның асылын иде. Бу хакта Алия Хәйретдинова. Сәләт Кара диңгез буена барып җитте. Татарстандагы төп балалар лагере хәзер Кырымда да бар. Аның тантаналы ачылышында Рөстәм Миңнеханов белән Кырым Республикасы башлыгы Сергей Аксенов килде. Беренче сменада Татарстанның һәм Кырымның сәләтле балалары ял итә. Барысы да мәктәп укучылары. Төрле олимпиадалар, конкурслар, конференциялар, спорт ярышлары җиңүчеләре. Яңа база ярым утрауның иң матур урыннарының берсе. Фарос бистәсендә төзелгән. Моның өчен 2 ел вакыт китә. Хәзер яңа лагерны икенче Артек дип атыйлар. Сәләтле яшьләр өчен нинди шартлар булдырылган? Кырым Республикасыннан безнең махсус репортаж. Теперь левую ножку подними повыше, левую ногу. Кыяларга үрмәләү Кырымда тормышка ашкан балачак хыялы. Кара диңгез буенда ачылган Сәләт лагерында балалар күп яңа шөгыльләргә өйрәнә ала. Шунда ук Татарстан һәм Кырым дуслыгы да ныгый. Минем бер кайчанда шулай андый спорт белән шөгыльләнгәнем юк. Ләкин монда бик күп шартлар. Яңа лагерь Кырымның иң матур урыннарының берсе Фароста төзелгән. Яшьләр өчен нинди шартлар булдырылганын күрергә Рөстәм Миңнеханов һәм Кырым башлыгы Сергей Аксенов шәхсән килделәр. Нижнекамский. Спорт белән спортзалда шөгыльләнә алабыз, урамда, саф һавада, футбол, волейбол, баскетбол уйныйбыз. Надо, чтобы, например, чисто. Сменаның программасы 3 төп бүлектән тора. Шуларның берсе белем бирү. Менә телләр лабораториясе. Монда балалар чит телләрне татар теле нигезендә өйрәнә. Балалар үзләренең белгән мәгълүматларын, телләрен камилләштерү өстендә генә эшләүдә генә тукталмый, төрле телләрне чагыштыралар. Әйтик, төрле телләрдә уртак булган сүзләр, яисә бер үк сүзнең төрле телләрдә төрлечә куллануы. Столица где находится? Гадәттәгечә Сарай Идел елгасының буенда урнашкан. Монда татар һәм рус телләрендә ил тарихын өйрәтәләр. Ул Кырым балалары өчен аеруча кызыклы. Очень приятные люди. Башкалар белән уртак телне тиз таптым. Монда татар балалары күп булуын исәпкә алып, бу телне дә өйрәнеп калырга телим. Я постараюсь как-то чуть-чуть изучить этот язык, потому что это для меня новое. Но вам нравится Шимонда? Хорошо. Не зря приехали. Хорошего отдыха, новых впечатлений. Программалаштыру һәм робототехника буенча да дәресләр алып барыла. Менә балалар үз куллары белән электрон пианино ясаган. Я так не смогу, поэтому мы точно не сможем. Сәлкеш сәләтле кеше дигәнне аңлата. Биредә яшь буынның сәләтләрен үстерү өчен барлык шартлар да бар. Дәресләрдән тыш остаханәләр, лекцияләр үткәрелә. Кырымның саф һавасында спорт ярышлары аеруча рәхәт уза диләр. Диңгезгә дә йөрибез. Без урманга да, тауларга да менә алабыз. Һәм миңа бик ошый. Укытучылар, ничек мин әйттем, беренчедән бик шаян, аларның дәресләре бик кызык. Анда син укыйсың кебек түгел, анда син уйныйсың, рәхәтләнеп көнеңне үткәрәсең. Откуда? Занкой, Бахчисарай. Крымчане. Яңа лагерьнең беренче сменасында Татарстаннан 150, Кырымнан 40 бала ял итә. Безнең республика яшьләренә сәләт рухы яхшы таныш булса, кырымлылар өчен ул яңалык. Мондый программа көтмәгән идек диләр. Знакомиться с детьми из каких-то других уголков. Башка төбәкләрдән килгән яшьтәшләрең белән танышу һәр вакыт кызыклы. Аралашу тәҗрибәсе арта.
Лагерь Кара диңгезгә терәлеп диярлек тора. Балалар монда көнгә 2 тапкыр су кыена. Бу урында электә балалар лагере урнашкан булган. Һәм менә еллар узгач, биредә кабаталарның шат тавышы яңгырый. Без бик тырыштык, менә монда яхшы шартлар булдырырга. Сәләт лагерен күрәбез, ничексез шөгыльләнәсез һәм монда ял итәргә сезнең мөмкинлегегез булсын дип тырыштык. Бик зур рәхмәт Сергей Валерьевич вам. Силами строителей, силами подразделений Республики Татарстан. Татарстан Республикасы шәхсән Рөстәм Нургалиевич тырышлыгы белән нинди яхшы урын барлыкка килде. Бу лагерь сезнең өчен яңа мөмкинлекләр ачсын. Күп танышлар, яңа дуслар табыгыз. Сезне Кырымда күрүебезгә шатбыз. Яшәү урыннарында да заманча шартлар булдырылган. Монда бөтенесе заманча, уңайлы шартлар, яңа мотор корпуслар, база, һәм монда бик тәмле ашаталар. Бу лагерьнең үзенчелеге шунда, да Кырым татарлары да бик күп. Һәм минем өчен яңа тәҗрибә, бик кызыклы булды Кырым татарлары белән сөйләшеп карарга. Сәләт Кырымга эләгү өчен күп тырышырга кирәк. Монда килү теләге балаларны яңа уңышларга илһамландыра. Әлегә әлбәттә андый база булганы юк иде. Ул безнең артык әйтеп тә була, Татарстанның үз артыгы хәзер бар, һәм шәп инфраструктура, уку-укыту өчен, спорт өчен барлык мәйданчыклар, барлык шартлар булдырылган. Бу җәйдә барлыгы 3 смена планлаштырыла. Аларның һәр берсендә 224 бала ял итәчәк. Киләчәктә исә лагерьне ел әйләнәсе эшли торган итәргә ниятлиләр. Илгиз Шәкүров, Рамил Шайдуллин, Ленар Хуҗахмәтов, Яңа Гасыр каналы. Тракторлар шоу күрсәттеләр, авыл хуҗалыгын цифрлаштыру һәм орлыкчылык тармагы үсеше турында сөйләштеләр. Бүген Казан Экспода Агроволга халыкара күргәзмәсенең 2нче көне узды. Исегезгә төшерәбез, ул кичә ачылды һәм 8 июльгә кадәр дәвам итә. Авыл хуҗалыгы тармагында эшләүчеләр өчен елның иң әһәмиятле чарасына Россиянең 40тан артык төбәгеннән һәм чит илләрдән 15 мең кеше килгән. 400дән артык предприятие үз продукциясын тәкъдим итә. Рания Абдрахманова тулырак. Судьяның рөхсәт бирүе була, 2 яктан 2 белорус тракторы тузан уйнатып урыныннан кузгала. Механизатор йөкне тракторына тагырга һәм каршылыклар полосасын узырга тиеш. Тукай районыннан килгән белгеч Айдар Фәсхиев инде 20 ел рульдә. Только җиңгер өчен генә Тегебезне бәхет безне ташлап китмәсен. Шундай өметләр белән барча катнашучыларга зур уңышлар теләп, үзебезгә барбер алдынгы өстенлекне көтеп калабыз инде. Бүген монда республиканың 43 районыннан да иң оста трактор йөртүчеләр җыелган. Адреналин, эмоциялар балкып тора. Авыр идеме? Юк, ул кадәр түгел, бик өйрәнгән кешегә җиңел. Авыр түгел, каушады. Каушалына. Нишләп? Белмим инде, шулай сырнавайна, шулай каушамыйча булмый. Күңел белән килергә кирәк механизаторга. Аны эшләтү генә түгел, аны ял иттерә дә белергә кирәк. Шулай ук шушы чараларда катнашу, аларга ул дәрт арттыра, эшкә дәрт арттыра, мотивация бирә, күңелләрен ял иттерә. Бер көн хотя бы ял итеп алу, ул тагын аңа еллык энергия бирә. Ну это соревнование на бу ярышлар тракторны билгеле траектория буенча йөртү осталыгы буенча уза. Бер караганда күнегү гади кебек, тик ул осталык та уңыш елмаюны таләп итә. Чөнки җир өслеге тигез түгел. Потому что траектория движения и поверхность земли она неровная. Агроволга күргәзмәсендә механизаторларның мондай ярышы инде 2нче тапкыр уза. Бүтән безнең механизаторларыбыз да бу трактор белән бик таныш, безнең үзебезнең механизаторларыбызны дәрәҗәсен күтәрү өстендә эшли торган чара бу. Кырда механизаторлар көч сынашканда күргәзмәләр залында белгечләр авыл хуҗалыгы тармагының көнүзәк мәсьәләләре турында сөйләшә. Илдәге икътисади вазгыять һәм санкцияләр сәбәпле быелгы язгы чәчү алдыннан республикада кайбер үсемлекләрнең орлыкларына кытлык булды. Шуңа көн кадагында шикәр чигендере, кукуруз, май алына торган культураларның орлыкларын җитештерү гомумән Россиядә селекция тармагы үсеше. Арыш турында да сөйләштек. Бәрәңге турында да нинди проблемалар тулайым барлыгын бераз ачыкладык. Ул проблемалар белгечләр буенча да, ул проблемалар технологиялар буенча да, үзебездә бу культуралар буенча селекцияны яхшыртырга, күбрәк орлыкчылык буенча эшләргә кирәк. Иң мөһим түгәрәк өстәлләрнең тагын берсе авыл хуҗалыгын цифрлаштыруга багышланганы. Татарстанда быел цифрлаштыру елы. Әлеге темага игътибар аеруча зур. Авыл хуҗалыгындагы эшләрне электрон форматка күчерү федераль үзәк вазифасы гына түгел, урындагы хуҗалыклар да актив булырга тиеш диелде. Нам очень приятно
что в этом процессе Республика Татарстан занимает лидирующие позиции. Бу эштә Татарстан лидерлары ретендә без сезнең министрлык вәкилләре белән һәрвакыт элемтәдә торабыз. Республикагыз тәҗрибәсен бөтен илгә танытырга кирәк. Авыл хуҗалыгы товарлары җитештерүчеләр дә бу эшкә кушылсыннар иде. Уважаемые коллеги, хотелось бы видеть и вас тоже. Авыл хуҗалыгы цифрлаштыру өчен мөмкинлекләр бар. Кредит алмыйча гына грантларда катнашырга мөмкин. Авыл хезмәтчәннәре соңгы 3 елда инде 51 миллион сум грант алды. Алар агросәнәгать комплексындагы инновациялар өчен бирелә. Вот для консультации у нас есть сайт. Иртәгә күргәзмәнең соңгы көне. Иртәгә Агроволга халыкара авыл хуҗалыгы сәнәгате күргәзмәсенә Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов һәм Россиянең авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Дмитрий Патрушев килер дип тә көтелә. Алар экспозиция белән танышачак. Татарстан кулланучылар союзына менә шушындый 16 махсуслашкан автотранспорт тапшырачаклар. Рания Абдрахманова, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Казанда Украинадагы хәрби операциядән үз бурычларын үтәп кайтучы Росгвардия хезмәткәрләрен тантаналы төстә каршы алдылар. Аларның туганнары, якыннары белән бергә президент Рөстәм Миңнеханов та бар иде. Сез хәрби бурычыгызны намус белән башкардыгыз, иң яхшы сыйфатларыгызны, батырлык, чыдамлык, ватанны яратуыгызны күрсәттегез, диде ул. Президент хәрби операция барышында Россия армиясенең баш командующий Владимир Путин җитәкчелегендә җиңүчеләр буынының данлыклы хәрби традицияләрен дәвам итүен ассызыклады. Выбрав путь служения Родине и народу, солдаты и офицеры, среди которых уроженцы и воспитанники Республики Татарстан, проявляют героизм, защищая мир ценой собственной жизни. Уверен, каждый из вас осознает ту высокую степень ответственности, которая возложена на нас самой историей. Победа непременно будет за нами. Бүген Казанга Красноярскиның ватанпәрвәр яшьләре килде. Алар автоузыш оештырып, Украинадагы хәрби операциядә катнашучыларга теләктәшлек белдерә. 15 яшь армияче Бөек Ватан сугышы юлларында үткән герой шәһәрләрдә дә тукталалар. Башкалада аларга Татарстан егет-кызлары да кушылды. Казанның Җиңү паркында туган илне ярату хисен ничек итеп белдерделәр? Моны Әдилә Закирова күреп кайтты. Красноярскида яшәүче Марат Юсуповның тамырлары Татарстан белән бәйле. Әтисе безнең яклардан. Автоузыш белән Казан аша үтәчәген белгәч, бик сөенгән. 2 көн эчендә Кремльдә булган, Зөя утыру шәһәрчегендә күреп кайтырга өлгергән. Момент, когда едешь по дорогам, видишь счастливые улыбки. Россия буйлап сәяхәт иткәндә бик күп бәхетле елмайган кешеләрне күрәбез. Аларга сигнал бирәбез, оралашабыз. Фикердәшләребез дә күп. Татарстанда бик җылы туганнарча каршы алдылар. Очень интересно. Спасибо вам огромное. Бик зур рахмат. Татарстанның 22 районында 117 хәрби патриотик клуб бар. Мәктәп яны яшь армиячеләр клублары саны 1000-нән артык. Аларда 36 000 яшь үсмер шөгыльләнә. Ел дәвамында бу оешмаларга йөри торган егет-кызлар ватанпәрвәрлек рухын көчәйтә торган чараларда катнаша. Үлемсез полк, әлбәдән, ажаган уеннары аларның иң танылганнары. Җиңүдән җиңүләргә акциясендә дә теләп катнашалар. Һәр елны менә автомаршка киләбез, катнашабыз. Алар сөйлиләр үзләре турында. Без күрсәтәбез үзебезнең, Казан ничек торабыз, ничек без тату. Аннары язышып торабыз. Бу чараның Казан аша үтүе тоже безгә бик мөһим, чөнки без үзебездә бик күп кенә тәҗрибә уртаклаша алабыз. Алар инде бездә 3-4 көн буена төрле җирләрдә булдылар. Балалар белән очраштылар, лагерьларда булдылар, юн армия членнары белән очраштылар, волонтерлар белән очраштылар. Ватанпәрвәр яшьләр Казанның Җиңү паркында хәрби операциядә катнашучыларга менә шулай итеп теләктәшлек белдерделәр. Слава Республике Татарстан! Ура! Автоузышка йомгак ясап документаль фильм төшерергә һәм китап чыгарырга планлаштыралар. Казандагы тукталыш юлларының уртасы гына. Алда аларны әле дистәләгән шәһәр көтә. Казан автомарш юлында 7нче шәһәр, моңа хәтле катнашучылар Уфада туктаган иде. Инде иртәгә алар Саратовка кузгалачак. Инде иң соңгы нокта Махачкала шәһәре, монда 19 июльдә килеп җитәчәкләр. Әдилә Закирова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Башка темаларга. Казанның мәгълүмат технологияләре һәм элемтә техникумын тәмамлаучылар диплом алды. Аларны цифрлаштыру министры Айрат Хәйруллин тапшыра. 294 егет-кызның барсы да IT белгечләр. Алар арасында World Skills чемпионатлары призерлары бар. Чыгарылыш кичәсендә эш бирүчеләр республиканың зур предприятиеләре җитәкчеләре дә катнаша. Алар яшь белгечләрне эшкә алырга әзер, ди министр. Техникум тәмамлаучыларның күбесе төрле компанияләрдә студент чагында да эшләгән. Техникум республика сәнәгате өчен IT кадрлар әзерләү үзәге булып тора. Бюджет урыннары ел сайын арттырыла.
Татарстанда коммерциялы булмаган оешмаларга грантлар бирү буенча конкурс башлана. Бу хакта бүген республиканың иҗтимагый палатасында белдерделәр. Узган елны һәр ведомство конкурсны аерым уздырса, быел Татарстан президенты карары буенча коммерциялы булмаган оешмалар бердәм бәйгедә катнашачак. Грантлар өчен 106 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Гаризалар 15 июльдән август азагына кадәр кабул ителә. Җиңүчеләрне республиканың конкурс комиссиясе билгели. Нәтиҗәләре булырга тиеш. Иң беренче авыр хәлдә калган кешегә ярдәм итү булсынмы, авыру балаларны мәдәнияткә тарту булсынмы, яки шул ук спорт белән шөгыльләнү проектлары булсынмы, барысының да иң беренче нәтиҗәсе. Казан зоопаркы сирәк очрый һәм юкка чыгып бара торган хайваннарның биологик банкын булдырачак. Бу кыйммәтле эшкә кемнең һәм ни өчен алынуы турында Реальное время интернет газетасы яза. Бүген икенче көн Казан Экспода Агро-Волга халыкара авыл хуҗалыгы күргәзмәсе эшли. Монда тормак өчен иң яхшы проектларны тәкъдим итәләр. ФК компанияләр төркеме Россиянең авыл хуҗалыгы өлкәсендә товар җитештерүче иң зур оешмалар исемлегенә керә. Компания майлы культураларны эшкәртү буенча махсуслаша. Күргәзмәдә терлек азыгын төрле минераллар белән баетырга ярдәм итүче товарларны тәкъдим иттеләр. ФК компанияләр төркеме Россиядә азык-төлек җитештерүче иң зур предприятиеләрнең берсе. 25 елдан артык эшлиләр. Слобода, Альтера, Хай товар маркалары белән үсемлек мае, майонез, кетчуп, сөт ризыклары чыгаралар. Шулай ук мөгезле эре терлеккә катнаш азык әзерләү өчен төрле компонентлар җитештерәләр. Әйтик, менә бу маддәләр мөгезле эре терлек кош-корт азыгына кушу өчен файдаланыла. Мы производим высокобелковые компоненты для кормов. Без җитештергән көнбагыш, рапс, соя шротлары аксымнарга бай маддәләр. Алар көч, энергия чыганага. Бу компонентлар азыкка кушыла, малларны үстерү өчен кулланыла. ФК компаниясе илдә беренчеләрдән булып чиста майлар җитештерә. Аларны да терлек азыгына кушалар. Бу хайваннарның авырлыгын, сөтнең күләмен һәм сыйфатын арттырырга ярдәм итә диләр. Изучив ваш регион, мы видим, что вы развиваетесь. Сезнең төбәкне өйрәндек. Монда авыл хуҗалыгы алга киткән, товарларны куллану арткан. Ә без үз чиратыбызда чимал җитештерәбез һәм сезгә алып килергә әзербез. Сатып алучыларга мондагы белгечләр үз товарларын нинди продуктлар белән катнаштыру кирәген аңлата, рецепт әзерләп бирә. Бу өстәмә хезмәт. Товарлар турында барлык мәгълүматны компаниянең сайтыннан табарга мөмкин. Октябрь айында Яңа гасыр һәм ТНВ планета тамашачылары яңа сериал карый алачак, ул Алмаш дип атала, һәм Ватан 21 гасыр кинокомпаниясенең чираттагы иҗат җимеше булачак. Сериал безнең канал заказы буенча төшерелә. Сюжет нигезендә ике егезәк егет язмышы. Берсе шәһәрдә яшәсә, икенчесе авылда. Икесендә бер үк актер башкара. Бүген Теләче районындагы кино төшерү мәйданчыгында тәлинкә ваттылар. Бу эшкә керешер алдыннан башкарыла торган элеккегедән килгән гадәт. Тантанада Татарстан президенты каршындагы туган телләрне саклау комиссиясе рәисе Марат Әхмәтов та катнашты. Яңа сериал турында тулырак Алия Хәйретдинова. Сериал уңышлы булсын дип кино төшерү мәйданчыгында тәлинкә ваталар. Аның кыйпылчыкларын бу эшкә катнашы булган һәркем истәлеккә алып кала. Бүген катлаулы шул ук вакытта мавыктыргыч иҗади эшнең бер өлешен Марат Әхмәтов та күрде. Алмаш сериалы кеше ватанга булган зур мәхәббәт турында. Кемдер авылга булган шиксез ярату хисен күңеленең иң түрендә саклап читтә яши. Кемдер туган нигезендә калып солада хезмәт куя. Сюжет нигезендә ике игезәк егет язмышы. Әмир атлысы шәһәрдә яшәсә, Самир авылда калган. Язмыштан узмыш юк дигәндәй, Әмиргә дә кире авылга кайтырга туры килә. Шул вакытта ул туган ягын бик сагынганын аңлый. Менә монда Теләчедә төшәбез, әйме? Менә бу туган авылын дигән шундый музей җирлеге, мин рәхәтләнеп карап чыктым. Минем бөтен яшьлегем менә монда. Нәрсә генә карасам да бөтен яшьлек шушында. Инде рольгә кирип китүгә миңа бер дә авыр булмады. Мин авыл малае булгач, менә минем ике малаем. Аларның берсе менә рәхәтләнеп укып чыккач колхозда эшли. Бүген иҗади эшнең тәүге көне кино төшерү мәйданчыгында 26 актер, операторлар, ут куючы осталар, режиссер. Татарстанның халык артисты Радик Бариев Алмаш сериалы бер хәлдән ким булмаячак ди. Икесендә дә заман өчен актуаль проблемалар күтәрелә. Бер хәлдә бу катнаш никахлар булса, Алмашта авыл язмышы. Без әлбәттә менә шу районда күрсәтәбез авылның матур җирләрен. Авылда нәрсәләр бар? Ничек рәхәтләнеп кеше яши?
Минем фильмнарда да, спектакльләрдә дә мондый рольне уйнаганым юк. Бу минем өчен үзгә. Һәм әйтергә кирәк, сез инде минем тышкы кыяфәтемнән дә күрә аласыз. Мин шундый кызыклы рольдә булачакмын, ләкин барлык серләрне ачып бетермим. 2010 елда узган җан исәп нәтиҗәсе буенча бүген Татарстанда 3000-нән артык авыл исәпләнә. Халкы 10 кешедән ким булганнары да бар. Алмаш сериалының төп бурычы кешеләрне туган җирендә калдыру, яшьләрне авылга җәлеп итүдә булышу. Безнең Яңа гасыр телерадиокомпаниясының аудиториясе бик зур. Әле ул бит планета шахарасаңыйданың 100 миллионга җыелырган микән аның тамашачылары. Үзебезнең республикабызда да бит инде 2 миллионнан артык татар яши, шуңа күрә безнең төп татар телерадиокомпаниясе һәм бу аудиториядан без берничек тә файдаланмый кала алмыйбыз, чөнки телебезне саклау өчен бу компанияның роле, аның хезмәте бәхәссез. Безнең әлеге фильмнар алар тамашачыны җәлеп итеп телебезгә аны саклау, үстерү өчен, аның матурлыгын, камиллеген җиткерү өчен безгә һичшиксез ул булышачак. Бик зур рәхмәт Татарстан Яңа гасыр компаниясына, безнең районны сайлап алганнары өчен. 20 серияле киноны төшерәбез. Алмаш сериалы без бүгенге көндә әзер, аны 40 серияле, 100 серияле итәргә дәген, карарга, чөнки районыбызда, гомумән республикабызда күрсәтергә, төшерергә бөтен мөмкинлекләр бар. Сериалны төшерүдә Татарстан президенты каршындагы туган телләрне саклау һәм үстерү комиссиясе һәм Татнефть җәмгыятенең хәйрия фонды финанс ярдәм күрсәтә. Теләче районы җитәкчелеге дә гел булышып тора. Җирле халык исә артистларны кулаш җәеп каршылаган. Иң беренче инде безгә минем зур рәхмәтемне әйтәсем килә менә Марат Гутш җитәкләгән комиссияга һәм Татнефть җәмгыятенә, Наил Фаточка, алар менә шундый татар җанлы кешеләр, алар безгә менә бу сериалларны төшерергә бик булыштылар. Мәдди яктан да менә һәм әлбәттә менә теләшәренә дә зур рәхмәтләр әйтәсем килә. Без кайвакыт инде менә туган җирлебездән, туган урыннан китеп, бәлки онытабыз, безнең тамырларны онытабыз, безнең халкының җаны кая яшәгәнен онытабыз. Менә монда инде без бер җегет өйгә кайта да, авылга кайтырга мәҗбүр була да, аңлый башлый, нәрсәне югалтканны һәм төп аның менә йөрәге кайда булганын аңлый башлый. Основная цель, сверхзадача сломать стереотип, что бу фильм белән авылга карашны үзгәртәсебез килә. Авыл җимерек, пычрак артта калган түгел. Аның юлы да, эше дә, хезмәт сөючән халкы да, үзенә хас рухы да бар. Сериал яңа сезон башында октябрьдә әзер булырга тиеш. Тамашачыга 20 серия тәкъдим ителәчәк. Форсаттан файдаланып, бүген Марат Әхмәтовка тагын 3 яңа проект тәкъдим иттеләр. Беренчесе легендар Әлдермештән Әлмәндәр спектакленең дәвамы булырга тиеш. Тагын икесе татар милләтенең гореф-гадәтләрен һәм авылның заманча тормышын чагылдырачак. Теләче районыннан Алия Хәйретдинова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Китап радиосы Татарстанның 18 районында «Мин матурлык эзләп йөрим» дип аталган әдәби музыкаль кичәләр уздырачак. Һәр концертларында диярлек татар, марый, чуаш, удмурт телләрендә чыгыш ясаучы нәфис сүз осталары, фольклор коллективлары катнаша. Проектның төп максаты республикада яшәүче халыкларның милли әдәбиятен, шигъриятен, җырларын, фольклор үрнәкләрен таныту. Әлеге чара Марат Әхмәтов җитәкләгән Татарстан президенты каршындагы комиссия ярдәме белән уздырыла. Әдәби музыкаль кичәләрдә тамашачылар да чыгыш ясый алачак. Арча белән Кокмарада концертлар инде узган, бу айда алар Теләче, Актаныш һәм Лениногорскида да оештырылачак. Казанның киләчәк уеннарына әзерлеген тикшерә башладылар. Исегезгә төшерәбез, халыкара дәрәҗәдәге беренче технологик ярышлар 2024 елда узачак. Казан тарихта беренче тапкыр киберспорт турнирын кабул итәчәк. Хәзер белгечләр шәһәр инфраструктурасын карый, спорт комплекслары белән таныша. Киләчәк уеннарның Казанда узачагы турында Санкт-Петербургта узган халыкара икътисади форумда Россия премьер-министры урынбасары Дмитрий Чернышенко игълан иткән иде. Бу чараны 19 шәһәр үзендә үткәрергә теләде. Киләчәк уеннарның ачылу һәм ябылу тантаналары Татнефть аренада узарга тиеш. Акбарс аренада картинг ярышлары була. Кремль яр буенда роботлар ярышачак ди оештыручылар. Рубин командасы спортчылары бүген җанатарлары белән очрашты. Яңа сезон алдыннан футбол яратучылар мондый чараны көтеп ала. Быел ул Казан клубы өчен аеруча мөһим. Чөнки Рубин милли футбол лигасында ярышачак. Җанатарларны бик күп сораулар кызыксындыра. Уен кырына кемнәр чыгарга әзерләнә? Баш тренерның максатлары нинди? Футбол яратучылар белән узган очрашуда Илдар Сафиуллин да булып кайтты.
Яңа сезонда беренче рәсми уен башланырга әле 10 көн булса да, футбол җанатарлары бүген үк яраткан команда янына килгән. Бүген монда иң тугры тамашачылар җыелды. Яңа сезон алдыннан тренерлар, футболчылар һәм тамашачылар белән очрашу ул инде күркәм гадәт. Аның форматы гына ел сайын үзгәреп тора, асылы шул ук. Клуб тормышы турында һәммәсен дә уртага салып сөйләшәләр. Быелгы очрашу аеруча зур әһәмияткә ия, чөнки Рубин узган сезон нәтиҗәләре буенча Премьер-лигадан төшеп калды. Шуңа да алар быел милли футбол лигасында чыгыш ясаячак. Ничек кенә булмасын, үз командаң барыбер күңелгә якын ди җанатарлар. Рухи көч биреп торучы тамашачылар командадагы өстәмә уенчыга тиң. Телим Рубинга бу юлы матур итеп беренче Премьер-лигага чыгарга һәм уңышлар телим. Поддерживает Акбарс, Рубин, Уникс. Мин Акбарс, Рубин өчен җанатам. Менә әтиәниләр белән махсус бу кичәгә дип Ямал-Ненец автоном округыннан килдек. Пришли поддержать и вот Рубин өчен җанатарга килдек. Улым футболга мөкиббән. Шуңа бу кичәдән читтә кала алмадык. Не поддержать нашу команду и не пройти сегодня сюда. Төп составта кемнәр чыгыш ясый, яңа сезонга әзерлек ничек оештырылган, кемгә нинди өметләр баглана, бөтен сорауларга да ачыклык кертеләр. Яңа сезон алдыннан мондый чара бик мөһим ди баш тренер. Бүгенге кичә без яңадан әйләнеп кайтачакбыз дип атала. Бердән булганда без янәдән Премьер-лигада чыгыш ясарбыз. Автограф алу һәм истәлеккә фотога төшү иң күңелле мизгелләрнең берсе. Бик тиздән футболчылар белән җанатарлар стадионда күрешәчәк. Рубин командасы милли футбол лигасында беренче рәсми очрашуны Акбарс аренада төп төгәл 10 көннән үткәрәчәк. Сезон арасында Казан клубы анда иптәшләрчә очрашулар үткәрергә өлгерде инде. 17 июль көнне Рубинның көндәше Мәскәүнең Родина командасы булачак. Җанатарлар футболчылардан бары тик җиңү көтә. Илдар Сафиуллин, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы. Бүгенге менә шундый яңалыклар иде. Исән-имин булыгыз. Огромный ассортимент портьерных тканей. Феерия, Тукая, 58. Российский исламский институт объявляет прием по следующим направлениям: журналистика, лингвистика, теология. Элегантные интерьеры, изысканное меню, безупречный сервис, и любое ваше событие станет незабываемым. Банкеты, корпоративы и семейные торжества в Казанской ривьере. Пожалуй, идеальное место для праздника. Позвоните нам 218 00 50. Срочно нужны деньги? Мы поможем. Открываем летний сезон вместе. Оформите заявку в офисе вашего города или на сайте centrofinance.ru. Телефон 8 800 737 67. Санаторий Татнефти – это уникальное сочетание профессиональной медицинской помощи в сфере реабилитации с высоким уровнем комфорта и абсолютной безопасности. Также у нас проходит медицинская реабилитация пациентов с нарушением центральной нервной системы и опорно-двигательного аппарата. Санаторий Татнефти. Здоровье ближе, чем вы думаете. Лента поздравляет с праздником Курбан-Байрам. С 7 по 17 июля масло сливочное азбука сыра 129 рублей. В ленте есть все. Экономия в каждой покупке. Теперь присоединиться к электрическим сетям проще, чем кажется. Зайдите на сайт сетевой компании, авторизуйтесь, подайте заявку на техприсоединение и следите за ее исполнением с мобильного устройства. Сетевая компания с заботой о каждом, с энергией для всех. Я вижу знаки. Они повсюду. Это знак. Путь свой найдешь или все потеряешь. И это знак. Мудрость озарит тебя или отвернется навсегда. Это знак не больше 60. Однозначно. У дорожных знаков нет двойных смыслов. Даже небольшое превышение ставит безопасность под угрозу. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым. Җумһуриятебездә эссе һава торышы урнашты. Моның сәбәпчесе кояшлы антициклон. Менә киләсе тәүлектә дә Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Баулы Азнакай Әлмәттә аяз көн 27 градус җылы. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама Ярчалы Алабугада кояшлы температура 30 градус. Төньяктан Актаныш Агржи Менделеевскида аяз җылылык 29 градус. Төньяк көнбатыштан Арча Кукмара Балтачта 30 градуска кадәр җылыта. Көньяк көнбатышта Болгарбай Чүпрәлдә аязучан болытлы һава 30 градус, чистая нурлатма Вадышта эссе һава 29 градус җылы. Алдагы көннәрдә һава торышында үзгәрешләр көтелми.
Доктор Оз федераль шелтерінің медицина үзәге сезгә операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 12 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 70 меңгә якын операцияның кирәге калмый. Миндә артроз. Протез кыйммәт булса да, туры килмәде. Шул сәбәпле мин доктор Остка килдем. Хәтта авыр формадагы артроз вакытында да буынны яңа төр инъекция ярдәмендә саклап калырга мөмкин. Тик кызганыч, доктор Остка соңрак килдем. 2 буында исән булыр иде. Мәркәзебез Казанда аяз көн явым төшемнәр көтелми, температура көндез 31 градуска кадәр җылы, җил көн батыштан уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 757 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 54%, җирнең магнит кыры тыныч. Һава торыш турында әлегә менә шулай иде. Киләсе очрашларга кадәр.